Muhterem тамашачыларыбыз, siz Татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын карыйсыз. Студияда мин, Розалия Тулина. Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шайхразиев эш сәфәре белән Мәскәүдә булды. Ул иң беренче биредәге татар оешмалары вәкилләре белән очрашты. Бик җанлы сөйләшү булды. Оннан Россия халыклары йорты директоры белән аралашу узды. Очрашуның максаты милләт-ара мөнәсәбәтләрне ныгыту. Әлеге һәм башка вакыйгалар хакында безнең репортаж. Россия Федерациясы округлары буенча очрашуларыбыз дәвам итә. Инде 6 округта татар оешмалары җитәкчеләре һәм активистлары белән очрашу инде узды. Билгеле, Уфа һәм Мәскәү аерым каралган. Бүген без Татарстан Республикасының Мәскәүдәге вәкиллегендә нәкъ менә татар оешмалары җитәкчеләре һәм активистлары белән очрашуда. Очрашуны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиле Равил Әхмәтшин быел Мәскәүдә уздырылган һәм узачак чаралар хакында мәгълүмат җиткерү белән башлады. 17-20 августта Мәскәүдә Татарстан Республикасының мәдәният көннәре һәм башка чаралар узачагын ассызыклады. Коллективларыгызны билгеләп куйгыз, менә бу көннәрне һәрберсе бер көнне булачак татарстанское кино. Алга таба сүзне Васил Шайхразиев алды. Безнең бер караганда отчет, икенче караганда менә шулай һәрбер җирдә туры экстер артында үзебезнең җитәкчеләр, активлар белән очрашып, сезнең тәкъдимнәрне карыйбыз, шелтәләрне һәм үзебезнең эшләр буенча кайда барырга, дөрес барабызмы, нәрсәгә игътибар итәргә. Васил Шайхразиев 2017 елда Бөтендөнья татар конгрессының съездында оешкан Милли шура турында, шулай ук киләсе елга конгрессның 30 еллыгы хакында әйтте. Без әйтәбез инде, дөнья күләмендә 8 миллионлап татар яши. 45 илдә безнең 460 оешма бар. 5 миллионда 300 мең татар 2010 елдагы халык саны исәбе нигезендә Россиядә яши. Шуның 2 миллионнан артыгы Татарстанда, 1 миллионнан артыгы Башкортстанда, Идел буе федераль округында 4 миллионнан татар яшәйди бездә. Очрашуда милли җыенда кабул ителгән татарлар гамәл стратегиясе, дәүләт программалары һәм грантлар турында да сөйләштеләр. Катнашучыларга исә үз фикерләрен җиткерү мөмкинлеге дә булды. Менә рәсем килгән төп нәрсә. Димәк, стратегияне булдырганда бүгенге көндә менә шундый Тукайлар кебек теге фанатиклар, физакарларга таянырга кирәк бүгенге көндә. Воспитание татарского народа, в смысле языка, нужно начинать с культуры. Преемство поколений югалды, безнең абыйлар менә 80 яшьлек, имин менә 50 яшьлек бер генә 2 генә. Ә по идее минем кәлләр юк бит. Шунда значит преемство поколений как такое минемләр юктыр. Знаешь, кому передать? Яшьләребез әз. Без күп кырлы булган сайын, димәк, безнең милләтебез дә күп кырлы, күп тармаклар буенча үсә алыр иде, шулай бит. Һәм бер чагын әбермен татар теле укытучысы булар иде, шулаймы? Чыннан да ул теле безнең ничек әйтим соң, көнкүрештә кулланылмавы. Татар теле башлангыч мәктәптә укытыла. Хәзер инде родной татарский язык кертеләр. Без әле учебный планга кергән татар теле генә түгел, тагын да икенче сәгатьне кертергә киләсе елда җыенабыз. Как родной татарский. Җырларыбыз бар, биюләребез бар, музейларыбыз бар, ул музейларда эш бара, шәҗәрәләр турында конкурслар оештырабыз, мәктәбебез сакланган. Мин бик шат, без Мәскәүдә татар булып яшибез, горурланабыз шушы белән. Безнең балаларыбызны өйрәтәбез татар телебезгә, гаиләләрдә татарча сөйләшәбез, тырышабыз инде шулай ук. Горурланырга кирәк, үзең артыннан алып барырга кирәк. Нәрсәне эшли аласың, аны эшләп барырга кирәк. Халыкны өндәп, күрсәтеп, рәхмәтле булып. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, менә бу зур очрашу бик матур булды. Без инде хәзер чынлыкта зур сынау алдында торабыз. Татар халкы шулай бит, халык санын алу буенча, менә һәр кемнең менә монда конгрессның да мөрәҗәгате бар. Һәр хәлдә без бөтенебездә бу хакта уйлап йөрибез. Менә сезнең безнең татар халкына җиткерәсе фикерләрегез, менә шуны уйдан иң беренче. Һәрбер кешегә без уй бирәбез, кем итеп бу сизә, шулай ул сайланырга тиеш. Шакыра инде безнең бит татарча белүдән генә кеше үзенең татарлыгыннан кире какмый. Татарча ул үзенең күңеле белән татарлык икән сизсә, ул аны мин татар дип язылачак. Минем бүләктән чигем юк. 10 елгы переписта 146 мең дип язылган булсалар, 146 мең. Быел
Уйлем ул саннар күпкә артырга тиеш дип. Если чувствую себя татаром, даже бик татар телене бик белмәсәм, мин дә менә күбесе татарча сөйләшәм. Но минем тамырлар Татарстаннан. Менә бүгенге көндә без үзебезнең татар милләтенең зур милләт икәнлеген аңларга тиеш. Әгәр дә без әби бабаларыбызга, ерак бабаларыбызга лаеклы булырга телибез икән, без үзебезнең милләтне һич кенә дә кыскарту юлына ярар инде, миннән генә тормас дип кул селтәмәскә чакырам мин татарларны. Шырашуларыбыз дәвам итә. Без Мәскәүдә Россиянең милләтләр йортында. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Милли шура рәисе Васил Шайхразиев нәкъ шул йортның директоры белән очрашты. Эшлекле очрашуның төп максаты булып милләт-ара мөнәсәбәтләрне ныгыту һәм эш тәҗрибәсе белән уртаклашу торды. Сегодня в этом году впервые Крым будет участвовать в переписи населения, поэтому в 2014 году первичные цифры есть, но они не корректные. Вот сейчас тоже сентябрь месяц перепись, и нам очень приятно то, что наш национальный лидер, президент Российской Федерации Владимир Владимирович 30 марта во время Совета по межнациональным отношениям поставил задачу и прокуратуре, Генеральной прокуратуре, Росстату, что она должна быть объективной, и никто не имеет права ни на кого не давить. Значит, создать комфортные условия один раз в 10 лет, и для нас это принципиально важно, чтобы она была объективна и правильной. Мәскәүдәге сәфәрендә Васил Шайхразиев Җәмигъ мәчетендә дә булды. Мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин белән әңгәмә корды. Ниһаять дигән сүздән башланган очрашу хакында киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Ләйсән Садретдинова, Татарлар, Мәскәү. Мондадыр безнең бабайлар түрләре. Казанның Каюм Насыйри музеенда Рушан Шәмсетдиновның әнә шундый шигъри юллар белән аталган күргәзмәсе ачылды. Бирле рәссамның 22 картинасы тәкъдим ителә. Шагыйрь Габдулла Тукай һәм аның иҗатына багышланган һәм татар тарихын яктырткан иҗат эшләре урын алган. Тулырак киләсе сюжетта. Рушан Шәмсетдинов татар тарихы белән үзен белгәннән бирле кызыксынган. Инде Габдулла Тукай шигырьләре аны гомере буе озатып бара. Бөек шагыйрыбыз белән бәйле бер вакыйга исә хәтеремнән чыкмый ди. Безнең дәваниләр дә дәвалетләр дә әйткән, Тукай безнең идәдә булдылар. Чөнки алар тылдылар. Ул хәзер Гаспринский урын. Анда әни ягыннан Сагитов бар. Аларның бабасы Мөхәммәд Юсуп Сагитов. Ул бик танылган кеше тарихта. Гарибҗан Баруди да белә, шул заманда Тукай аларның өйләренә килеп җөргән. Аны ошатканнарын да, шәйдә эшерткәннәр. Күргәзмәдә Габдулла Тукайның бала чагында танылган шагыйрь булган вакытында күрәбез. Бу сериядә Рушан Шәмсетдинов татар халкының көн күрешендә, Кырлай, Өчилә авыллары манзарасында тасвирлаган. Габдулла Тукай булган урыннар рәссамны һәрвакыт кызыксындыра. Ак татар мәчете дигән. Ул үзе салынган 1828 елда. Тукай булган инде ул 20 гасырның башында күргән. Аннары саманамында мин мәчет тагын минем бар. Зәңгәр мәчет дигән. Ул инде салынган шулай ук 1810 елны. Ул хәрдә исән. Менә шул урыннарда җөргән инде Тукай. Әлеге мәчетләр сериясы соңгы эшләреннән, әлбәттә урын кысан булу сәбәпле биредә барысы да куелмаган. Рушан Шәмсетдинов беренчеләрдән булып, дәүләтчелегебез билгесе булган ханнарыбызны сүрәтли башлаган рәссам. Идел буе Болгары, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорларыннан 35 ханны кәгазьгә төшергән. Авторның иҗатыннан җылылык бөркелә, үзе дә татарлар якты төсләр ярата ди. Рушан Шәмсетдиновны күп кенә китап бизәүчеләр укытучысы дип саный. Ул күп еллар китап нәшриятында баш рәссам булып эшләгән. 500дән артык китапка иллюстрация ясаган ул. Алар арасында татар халкының мәдәни мирасы булган Идегәй дастаны, Кыйса Йосыф китабы, 10 гасырда Ибн Фатланның Идел буе Болгарына сәяхәте һәм әлбәттә инде Габдулла Тукай әкиятләре. Күргәзмәдә Казанның Тукай мәйданы метро станциясы сүрәте бар. Әлеге станция 2005 елда ачылган һәм анда 22 панно бар. Алар барысы да Габдулла Тукайга багышланган. Әле күпләр белми дә торгандыр, әлеге 22 панноның 19-ы рәссам Рушан Шәмсетдинов эше. Һәм алар
мозаика техникасында эшләнгән. Моңа өстә бул шамайлар да ясый, фотограф та, шул ук вакытта үтә тыйнак, исемнәр даулап йөрми. 2009 елда аны Тукай премиясына танылган рәссам Харис Якупов тәкъдим иткән була. Быел исә Рушан Шәмсетдиновның кандидатурасын Габдулла Тукай иҗатына һәм татар халкы тарихына багышланган эшләре өчен куйганнар. Аны тагын шушы бер зур теге татар милләтенең тарихы өчен, аның дәүләтле булуын күрсәтә торган эше татарның ханнарын, татарның Булгар чорындагы ханнарын, Алтын Урда чорындагы ханнарын сурәтләп бирде. Гәрчә аларның портретлары калмаса да, хыялый рәвештә булса да, Күргәзмәне Каюм Насыйри музеенда уздыруның да сәбәпләре бар. Беренчедән, мәгърифәтченең дә, Тукайның да иҗаты халык авыз иҗаты белән бәйле рәвештә кисешә. Моңа өстәп Рушан Шәмсетдинов белән Каюм Насыйрины туганлык җепләре бәйли. Әнисе ягыннан Каюм Насыйриның затлы һәм бик тә игътибарга лаек бер туганы бар. Сагыйд Әл-Әхмәд, ул зур танылган галим була, үз заманында, үз вакытында. Сагыйд Әл-Әхмәд мәдрәсәсе, ул укыткан мәдрәсә әле һаман да саклана. Ул Мөхәммәдия мәдрәсәсе комплексына керә. Менә шушы Әхмәд Әл-Сагыйдның тукымы Мөхәммәд Йосыф Габдусагар Әл-Сагыйд Рушан Галяповичның әнисе ягыннан бабасы булып килә. Ягъни менә шушы күзгә бәреп тормаган, әмма шуның хәтле теге нишкә һәм тирән рухи бер бәйләнеш бар. Күргәзмә 12 майга кадәр дәвам итәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Татарстанда елгалар ни өчен сайыган һәм ни сәбәпле татарлар кайнар чәй эчә башлаган? Узган атна ахырында Җәдид Фест фестивале шул сорауларга җавап эзләде. Әлеге җыен 7нче тапкыр үтте. Ул иҗади экспериментлар мәйданы. Биредә яшь һәм креатив шәхесләр, рәссамнар, музыкантлар һәм башка шәһәр берләшмәләре төрле мәйданчыкта иҗат итә. Быелгы фестивальне суга багышладылар. Тулырак Айзат Шаймарданов сөйләр. Җәдид Фестның нәкъ менә су темасына багышлануы һәм аның милли китапханәдә узуы ул бер дә очраклы түгел һәм хәтта символик мәгънәгә дә ия. Нәкъ биредән Казан су елгасына шундый матур искиткеч манзара ачыла. Һәм әйтергә кирәк, шуңа карап хозурланып, су белән бәйле булган экологик проблемалар хакында да, суның яшәү чыганагы булуында һәм аеруча иҗат әһелләренең ничек илһамландыруы хакында да сөйләргә мөмкин. Һәм чыннан да илһамландыра ич. Су темасы беренче чиратта экологик проблемаларны күтәрде булса кирәк. Тарихи фотолардан торган күргәзмә бер гасыр элек Казанда сулыклар ни дәрәҗәдә булганын аңларга мөмкин. Соңгы 50 елда Татарстанда сулар кимүе күзәтелә. Махсус лекцияләрдә журналистлар, бу тема белән кызыксынучылар үз күзәтүләрен тәкъдим итә. Менә шушындыйрак елга иде бу Арча районы, Кенер дигән авыл. Менә хәзер бу елга кызыксына башладым. Башка елгаларда ничек икән бу дип. Бу минем туган төбәк Шура дигән елга, ул Марый елгасы. Һәм хәзер карасак, менә ул елга шушындый. Дәүләт күләмендә ниндидер максат куелып, бу өйрәнелми. Билгеле өйрәнелмәгәч ул чараларда күрелми. Барыбер су белән проблемалар чыгып тора. Кибә, су кими, куюлар проблемасы була, шулай бит пичрак куюлар бар, су кертү темалары бар, экология темасы бар, урбанистика, шәһәр үсеше темасына кадәр бөтенесе дә су белән бәйле. Шуңа бәйләргә булдык. Ә менә ни өчен татарлар суга караганда күбрәк кайнар чәй эчә? Тарихчы Лилия Габдрафыйкова моны 19 гасырда су белән агулану чираклары аркасында дип аңлатты. Холера юктырудан курыкканнар. Теләсә дә, теләмәсә дә барыбер кайнар су эчкән, чәй эчкән, чөнки салкын су эчәм дисә, аннары теге холера эләктерү бик тә мөмкин булган. Җәдид Фест җыены быел 2 көн барды. Дөрес, ул киң җәмәгатьчелеккә түгел, тәкъдим ителгән тема белән кызыксынучылар өчен юнәлгән. Бер майданчыкта лекциялар тыңлыйлар, икенчесендә әдәби укулар, дәресләр, перформанс, мәдәни чаралар бар. Барысы да суга багышланган. Су проблемасы 2019 елда җитди темага үрелде. Идел елгасының сайыгуы, аңа бәйле рәвештә башка елгалар, Казан су, Мишәнең сайыгуы экологияга зыян китерде, аеруча экофаунага. Су сыйфаты да җитди мәсьәлә. Фестивальгә килүчеләрдә
шундый сораулар туа. Сулыклар кими шул, кичкенәйгән. Монда булакның фотосы бар, бик киң булган элек. Хәзер шундый нигәдер тарайган. Һәр нәрсә дә диярлек. Эшебездә, куйнабызда, юнабызда име. Әмма шул вакытта ничектер бик игътибар итмибез. Бу подкаст яздыру майданчыгы. Татарлар өчен ул төрле яшәүче гына булган монда җиңгәннәрдә, күңелдә ашканда. Балалар майданчыгы быел су анасының алтын тарагына багышланды. Дуслар, нәрсә эшлибез? Без бу анасы тарагын. Әйе, су анасын тарагын. Малай таракны урлаган. Без үзебезнең алтын таракны ясыйбыз. Менә балаларның бай фантазиясе ярдәмендә һәрбер бала үзенчәлекле алтын тарак ясый. Татарча алып барылган остаханәләрне Казанда табуы җиңел түгел, шуңа да сыйфатлы һәм балаларга кызыклы очрашуны һәркем яратып кабул итте, аеруча гаиләләре белән килүчеләр. Бик ошады балаларга, бик ошады. Алар инде 2-3 тарак ясадылар, файдасы килми. Шаблон бирделәр безгә. Һәм менә шушы шаблоннан кисеп, алар төрлечә үзләренә ничек ошады, ничек беләләр, шулай итеп бизәделәр. Менә. Фестивальнең ахырында су кайтавазы перформансы тәкъдим ителде. Биючеләр һәм бию белән кызыксынучылар чарасы. Ватык телефон бәйгесе сыман беренче катнашучы аерым бер хәрәкәт күрсәтә, аны икенче катнашучы өченчегә күрсәтә һәм шулай дәвам итә. Мин мәсәлән монда күрәм икәй берне инде, берсеннән ул дингәндер бер теге ишарә име, чөнки без кавакта әйтәбез, менә булар булай иттеләр. Димәк, аны мәгънәсе шундый ук, без нигезгән киткән дип инде. Икенче әйбер менә шул үзара мөнәсәбәтләр. Без бит шунлап әйткәндә бер-беребезне аңламыйбыз. Мин сиңа берне тыңлыйм, әйтәм хәзер. Син башкача бөтенләй аңлыйсың, әйме хәтердә ул өченче тапкыр кала. Менә шуңа нидер шундый тикшеренү ул. Җәдид фил җыены су мәсьәләсенә игътибарны көчәйтергә чакыру омтылышы да сәнгать телендә, балалар телендә җиткерү һәм татарча. Киләчәктә күтәрелгән проблемалар эзсез калмас дип ышаналар. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Алар гаиләдә 4 бала, 3 малай һәм 1 кыз. Һәм 4-се дә көрәшче. Әйтергә кирәк, һәрберсе титуллы көрәшчеләр. Сүзебез теләче батырлары Гыйниятуллиннар турында, һәрберсе турында аерым сөйләрлек. Бүген көрәшчеләр сәхифәсендә сүз Илдар Гыйниятуллинга. Илдар Сәгыйт улы Гыйниятуллин 1987 елның 23 маенда Теләче районы Олы Миша авылында туган. 65-85 килограмм авырлык үлчәүләрендә көрәшә. Милли көрәш буенча 5 тапкыр Татарстан, 5 мәртәбә Россия чемпионы. Муса Җәлил исемендәге турнирның 5 тапкыр җиңүчесе. Данил Галиев исемендәге турнирда 3 тапкыр чемпион, 2 мәртәбә Батырлар бәйгесе җиңүчесе. Авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирының 5 тапкыр җиңүчесе, 27нче җәйге универсиадада милли көрәш буенча чемпион. Милли һәм билбаулы көрәш буенча Татарстанның һәм Россиянең спорт остасы, халыкара класслы спорт остасы. Илдар Гыйниятуллин көрәш мәйданында 4 яшеннән, әкелемдәге беренче зур уңышы 6 яшендә үк була. Теләче район сабан туенда мәйданга чыга, 12 малайны чистага егып, беренче урын ала. Талант шулай ук нәселләрендә затлы көрәшчеләр булуда тәэсир итми калмагандыр. Бабасы Россиянең милли төрләр буенча спорт остасы Наил Хәмидуллин булуын искә алсак, башкача була да алмый. Хәзер сез аны экранда күрәсез. Шулай ук әтиләре Сәгыйт Гыйниятуллин да бик күп көрәш бәйгеләре җиңүчесе. Илдарның беренче тренеры да әтисе. Сәгыйт Шәрифулла улы Гыйниятуллин 1961 елның 24 гыйнварында Теләче районы Олы Миша авылында туган. Көрәш буенча РСФСРның спорт остасы, Татарстан Республикасының атказанган фермеры. 1993 елдан Теләче районында үз призына яшүсмерләр арасында көрәш турнирын гамәлгә куючы. Гомумән, көрәш буенча остазлары бик затлы. Казан дәүләт педагогия университетының физик тәрбия факультетында укыганда Илдар Гыйниятуллин Татарстанның атказанган тренерлары Вакыйф Дәүләтшин һәм Марат Әхмәдиев та шөгыльләнә.
Җиңүләрсез генә җиңүләр булмый. Бүген инде шактый титуллы Илдар Гыйниятуллин спорт остасы алырга мөмкинлек булган 6 ярышны оттыра. Ләкин бирешми, һәр нәрсә күп көч, тырышлык сорый шул ди героебыз. Иң зур җиңүе дип 27-нче җәйге универсиадада көрәш буенча 70 килограмм үлчәү авырлыгында чемпион калуын атай. Универсиадада чыгышы уңыш китерәчәген алдан ук белгән. Чөнки универсиада Казанда 2013 елда узды. 13 саны белән бәйле һәр вакыйга Илдар Гыйниятуллин тормышында бары тик яхшыга икән. Монсы гади бер ышану, бәлки дөрестер дә, ләкин җиңү өчен саннар гына аз булуын һәркем аңлый. Көндез 2 сағат модда шөгыльләнәдем. Атнага 3 көннән Казанга еп шөгыльләнәдем кич белән. Китәдем сәгать 5-тә, 12-дә кайтардым. Потому что монда спарринглар юк иде айла миңа. Вакытта Ахмадиев, Марат Габделбаевич килдек. Булай көнлек тренировка минем иртәнге кичке тренировканы кушсам 5 сәгатькә чыгады тренировка. Көн сайын воскресеньедә тегеп калдырган юк. Көрәшеп аткан иң зур бүләге дип ул шулай ук универсиаданың алтын медален атый. Гомумән 4 машина хуҗасы. Келәмдәге зур өстенлеге тизлек һәм җитез булуы. Бүген инде Илдар көрәшми. 33 яшымда туктадым. Теләк 27 яшымда ук биткән иде ди. Көрәштән китсә дә спорт дөньясының үзәгендә кайный. Теләче спорт мәктәбендә директор. Татарча көрәш буенча балалар тренеры. Татар көрәше үсеше киләчәге өчен чын күңеленнән борчыла. Бетен көрәштәрләр белән аяганда мин бетерем 2 балл алгачтан кисәтү бирүне. И балларны аем санап, кисәтүләрне аем санап барам, аны теге общыга кушмасын. Татар көрәшендә тавыш гауга күп. Менә билбауларда аларда правиланы бер дә үзгәртмиләр. Алар уже куелган правила, шуның белән алып баралар. И аларда теге субординацияда бар, теге судьяга карата Яшьләргә көрәшергә куша Илдар Гыйниятуллин. Көрәшкән кеше ипинең, суның, җиңүнең дә тәмен белә. Физик, мораль яктан да үсештә ди ул. Бу беренчедән. Илдарның шәхсән үзенә килсә, көрәш аны хатынлы да иткән. Ярыш вакытында танышалар. Юк, көрәш карарга килмәгән аның булачак хәләт җифете. Екатеринада көрәшче. Билбау көрәше буенча 5 тапкыр Россия, 2 тапкыр Европа, 2 тапкыр дөнья чемпионаты җиңүчесе. Бүген Гыйниятуллиннар 2 бала үстерә. Алар да спорт дөньясында. Малайга хәзер 10 яшь, ул 2 тапкыр Салават Закиевич турнирын отты монда. Ул вакытта, конечно, садик баласында. Хәзер ашыкта мен теге гәүдәлек үзенчә инде. Кыз менә ел ярым йөрибез хоккейда. Кыз белән профессиональ хоккейга керергә планлаштырабыз. Алма агачыннан ерак төшми. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Сау булыгыз.